Ган Абдиллах ибн Амир аннаху кала ата Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям фи бейтина ва ана саби. Абдиллах ибн Амр хәбәр итә, бер вакыт ди Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям безнең өйгә килде. Һәм мин ул вакытта сабый идем. Фәзәхәбту ахруҗ ли әлгаб. Һәм шуннан соң мин өйдән э, уйнар өчен чыгып киттем ди. Абдуллах ибн Амр әйтә. Фәкаләт умми я Абдуллах, тәгалә угтияка. Һәм шул вакыт әнием мине чакырды, әйтте, я Абдуллах, кил, мин сиңа бер әйбер бирәм ди. Фәкалә Расулуллахи ва ма арадти ан югтихи. Һәм шул вакыт Аллаһның илчесе әниемә әйтте, Син аңа нәрсә бирергә теләдең бу сабыеңа? Калат угтихи тамран. Һәм әнием әйтте, мин аңа э, финик җимеше бирергә теләдем ди. Кал, фәкал Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, ама иннака лау лам тугтихи шәйән кутиба алейка алейки кизбәтун. Әгәр син аңа шулай иттереп чакырып, кил, мин сиңа бер нәрсә бирәм дип, аңа бирмәгән булсаң, сиңа ялган язылыр иде ди. Сиңа ялган язылыр иде ди. Бу хәдистә ялганнан кисәтү. Ялганнан кисәтү. Хәтта вак кына булган мәсьәләләрдә дә. Вак мәсьәләләрдә ялганларга ярамый. Хәтта уен-көлке белән дә ялганларга ярамый. Хәтерлисезме, без менә алдагы хәдистә алдык. Ялган дидек, бозыклыкка илтә. Ә бозыклык утка, җәһәннәмгә илтә. Шуңа күрә ялганларга ярамый, хәтта вак кына мәсьәләләрдә булса гына.